إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалемнарны юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһыга тақва булыгыз, әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак торыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, мөэминнәр һәм мөэминәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Раббыбыз Аллаһ Мәйдә сүрәсенең 2-нче аятында безгә әмер кылып әйтә: "Ва та'авану 'алал бирри ват тaqва, ва ла та'авану 'алал ифми вал гудван." Берләшегез, бер-берегезгә ярдәм итегез нәрсәдә? Изге эшләрдә һәм тақвалыкта, Аллаһның әмерләрен үтәүдә, Аллаһның харамнарыннан тыелуда бер-берегезгә ярдәм итегез. Помогайте друг другу ди. Ва ла та'авану, ләкин ярдәм итмәгез бер-берегезгә. Берләшмәгез нәрсәдә? Гынахлы эшләрдә. Кемдер гынахлы эшләр икән, аңа барып ярдәм итмә. Һәм үзара дошманлыкта ди. Менә бу аят ислам өммәте һәр чорда, һәр гасырда җәмәгать никадәр мохтаҗ булды. Һәм бүген дә мохтаҗ менә шушы аятта килгән әмергә. Әйе җәмәгать, biz Allah'ın bəndaları birləşirgə tiyiş. Bir-birimizə yardım etirgə tiyiş. Lakin Allah bu ayətdə birləşigiz gənə demədi. Allah Teala bu ayətdə birləşigiz izgi əməllərdə dedi. Həm izgilikdə birləşu, qardaşın izgi əməl qılğanda anın qırına kilib basıb, "Qaya, minнән нинди ярдәм кирәк" дип, хәерле эштә, гыйбадәттә берләшү Аллаһ безнең үстебезгә моны ваҗиб итеп куйды. Һәм шул ук вакытта явыз эшләрдә, мәкерле эшләрдә, зулымлыкта, күфрлектә, азгынлыкта, бузыклыкта берләшүне нәрсә? "Ва ла та'авану" харам кылды. Берләшмәгез гынахта, берләшмәгез үзара дошманлыкта диде. Шуңа күрә хикмәт берләшүдә генә түгел. Берләшүнең дә төрлесе бар. Бүген Израиль Американың канаты астына кирип, аның белән берләшеп, ничә мөселман илен бомбага тота. Сүз мондый берләшү турында сүз бармы? Бу берләшү изгелек түгел. Бүген Америка, Европа берләшеп, Рәсәйгә карап, сез анда нәрсә? Голубойларны кимсетәсез. Аларда кешеләр
аларны кимсетмәгез дип, бүген озгынлыкта берләшеп, алар бүген безне, безнең җирне, безнең илне, безнең традицияларыбызны, семейный, гаилә традициясе, Аллаһ куйган, ир белән ир бала ясамый, ир белән хатын никах, гаилә корып, гаилә туа, һәм кешелек яши. Бүген алар озгынлыкта берләшеп, безне ут өстенә тоталар. Шуңа күрәбез җәмәгать, карагыз, күпме илләр, халыклар Аллаһ Тәгалә тыйган бузыклыкта берләшәләр. Кай вакыт бер-берсен күрә алмыйлар алар. Ләкин күрә алмасалар да берләшәләр. Явызлыкны әйбәтрәк кылырга, дошманлыкны ныграк кылырга. Ә без иман әһелләре. Кай вакыт бер илдә яшәп, бер шәһәрдә яшәп, бер мәчеткә йөреп, бер милләт әһеле булып, бер телдә сөйләшеп, изгелектә берләшә алмыйбыз. Шуңа күрә бу Аллаһның өммәт өстенә булган әмере. Biz берләшергә тиеш. Biz бер-беребезгә ярдәмгә килергә тиешбез хәерле эшләрдә. Әгәр дә ислам өммәте, мөселманнар Аллаһының шушы бер аятын генә гамәлгә ашырып, изгелектә, тақвалыкта берләшеп эшләсәләр, Аллаһ аларның эшләрендә бәрәкәт бирә. Аллаһ аларга үзенең ярдәмен бирә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Ядуллаһи ма'ал җама'a диде. Аллаһның кеше саклауы, ярдәме җәмәгать белән бергә булыр диде. Җәмәгать белән бергә булыр диде. Һәм татар халкында аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүле ашар диләр. Бу хадис. Гомумән татарның бик күп мәкалләре, бик күп хикмәтләре алынган аның асылы хадистән. Аны кемдер шигъри юлга салган, бераз гына тулыландырган, ләкин асылда бик күп сүз безнең мәкалләр алар хадисләрдән алынган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Җәмәгатькә тотыныгыз. Ул хадистә җәмәгать намазы турында сүз бара. Җәмәгать намазына тотыныгыз, чөнки бүре көтүдән айырылган сарыкны ашый дигән. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе Имам Ахмад хадисләр җыентыгында килә. Кай вакыт кардәшләр белән аралашканда шундый сүзләр ишетәбез. Ярар инде, җәмәгать белән булсын. Мин бераз үземчә генә шулай, кешемнән килгәнчә садакамны бирәм, кешемнән килгәнчә гыйбадәтемне кылам дип, җәмәгатьтән бераз яраклашырга тырышалар. Ләкин җәмәгатьтән ярагайып бәрәкәткә ирешеп булмый. Һәм Аллаһ безне һәрбер изгелектә өйрәтә, тәрбияли берләшергә. Карагыз, хәтта фарыз намазын ир кеше өендә түгел, эш урынында түгел, әгәр дә шул ук 4 рикагать илә намазын, фарыз турында сүз бара. Килеп, Аллаһ йортында имам артына басып, саф-саф җәмәгать булып укыса, Аллаһ Тәгалә аның бу гыйбадәтен 27 мәртәбә x27 була инде. Аллаһ Тәгалә сатып ала, әҗрен 27 мәртәбә артык бирә. Җәмәгатьнең бәрәкәте 27 мәртәбә артыграк була. Һәм бу күрсәтә синең укыган намазыңның сыйфаты да. Аллаһ каршында булган гыйбадәтеңнең дәрәҗәсе дә ничә? 27%-ка түгел, 27 мәртәбәгә артык була. Менә бу күрсәтә нәрсәне? Гыйбадәтнең дә дәрәҗәсе арта, әгәр дә ул җәмәгатьтә булса. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям төнге намазга хатынын, ирен уяткан кешеләргә Аллаһның рәхмәте яусын дип дуа кылды. Карагыз, төнлә белән әгәр дә ир йокысыннан торып, тәһаратын алып, намазга басса,
Туктале, үзем генә укымыйм дип, барып хатынын уятса, матурым, тор, намазга, әйдә тәһаҗҗүд укыйбыз дип. Әгәр дә тегесе ялкауланып ятса, бераз гына аның йөзенә су чәчсә, уятырга, Аллаһның рәхмәте яусын шушы иргә, диде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез дәвам итеп әйтте: әгәр дә бер хатын төнлә белән йокысыннан уянып, тәһарәтен алып, төнге намазын укыса һәм үзе генә түгел, туктале, иремне дә уятыйм әле дип, барып ирен уятса, ире ялкауланып ятканда бераз гына су чәчсә аны уятыр өчен, Аллаһның рәхмәте яусын шушы хатынга, диде. Аллаһ Тәгаләнең илчесе дуа кылды. Бер-берсенә намаз укырга, бер-берсенә гыйбадәт кылырга ярдәм итүче, гыйбадәттә ярдәмләшүче, берләшүче ир белән хатынга Аллаһ Тәгаләнең илчесе дуа кылды. Хәтта хатын кызга җәмәгать намазы сөннәт булмаса да, әгәр дә хатыны вакыт җитәрәк иренә исенә төшерсә, ирем, син бит ират, намазларыңны хатын кыз кебек өйдә укып ятма дип, өйнән куып чыгарса, бар намазга дип, хатын кыз күпме әҗер савап ала. Менә шуңа күрә ислам гыйбадәттә безне берләшергә чакыра. Берләшү гыйлем алуда, Аллаһның динен өйрәнүдә. Ишеттеңме бер хадис җомга хутбасында? Исеңдә калдырасың киләме? Кайт та кемгәдер сөйлә шул хадисны. Шалтырат та кемгәдер авылда, бәлки ул ишетмәгәндер. Дустың, танышың, туганың, әтиең, әниең, менә бүген мәчеткә барган идек. Субханалла, шушы хадисны ишеттем әле, сиңа да сөйлим әле дип бүлеш. Үзең дә истә калдырасың. Кеше белән дә бүлешәсең. Сахабалар Пәйгамбәребезнең дәресләренә йөргәндә, әгәр дә еракта яши торган сахаба булса, килә алмый калса, кем килгән, ул кайтып тегесенә сөйли торган булган. Имам Бухари китерә, Гомар ибн Хаттаб әйтте ди. Без күршебез белән мәчеттән бик ерак тордык ди. Һәм Пәйгамбәребезнең кайбер дәресләренә мин бара алмасам, минем күршем барды ди. Һәм ул кайткач, Аллаһның илчесе нәрсә сөйләде, бөтенесен миңа утыртып сөйли иде ди. Әгәр дә мин барып, ул бара алмый калса, мин кайткач, аны чакырып, или аңа кирепме, мин бәйнә-бәйнәп Аллаһның илчесе сөйләгән һәрбер сүзне аңа җиткерә идем ди. Карагыз, гыйлемдә бер-берсенә ярдәм иткәннәр. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә үзебезнең мәчетне генә алсак та, кичке дәресләребез башланды. Иртәнге 9-да, менә бу Алтан мәчетендә ничә класс бар, иртәнге 9-да дәресләр башлана, кичке 9-да бетә. Без бүген белмибез, җыештыручыларны качан кертергә микән, көнгә бер мәртәбә шушы дәресләр арасында җыештырып чыгарга, чөнки 12 сәгать сыйныфларда дәресләр бара. Һәм кызганыч, ирләр әзрәк йөри, хатын кызларга карый. Әзрәк йөри. Без менә җомгага күп киләбез, күп дип уйлыйбыз үзебезне. Дәресләр вакытында без күпкә әзрәк. Шуңа күрә кемдер килеп башлап, күршесе белән бергә янында килми башласа, шалтыратып әйт. Каралы бергәләп дәрескә йөри идек бит, нигә килми башладың? Әйдә кил әле, бергә гыйлем алыйк әле дип, шулай иттереп, бер-беребезне тартыйк гыйлем юлына, гыйлемдә берләшик. Һәм берләшү җәмәгать хәтта бер-береңә гаиләдә берләшәбез, изгешләр. Ир ярдәм итә хатынына, хатын ярдәм итә иренә, хатынына өйдә ярдәм иткән ират чүпрәк түгел, белегез, әгәр кемдер сезгә әйткән булса. Кайбер ирләр өйгә кайталар да бер нәрсә эшләмиләр. Һәм ул уйлый, әгәр дә мин кайтып хатын янында бераз гына суган турашсам, бәрәңгәр шишсәм, бераз гына балаларны карашсам, мин ир буламмыни инде дип уйлыйлар. Сез ничек буласыздыр, ләкин Пәйгамбәребез бездән 1000 кат ир булган. Һәм Айша радиллаһу анһадан сорыйлар, Аллаһның илчесе өйдә нәрсә эшли иде дип. Айша радиллаһу анһа әйтте, хатыннарына ярдәм итә иде дип.
Әлі аның 9 болған бит әлі. Ярдәм итәйді дейді. Ашарға пішірішәмі, ежештірішәмі, киімі ертылса, киімін тігәмі, ямыймы. Ярдәм итәйді дейді. Һәм намаз вақыты жетсе, намазға, жәмәғат намазына кетәйді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям иде эшләгән, хатынына ярдәм иткән, баласын қарашқан. Шуңа күрә бір-біріңе изге эштә ярдәм итү бу безнең динебезнең асылы булып тора. Асылы булып тора. Бу хадис Гайшадан Бухари риваятында килә. Һәм без бер-беребезгә хезмәт иткәндә дә, мөселманнар ислам өммәтенә хезмәт иткәндә дә, хәерле эшләрдә дә без бер-беребезгә әгәр дә ярдәмгә килсәк, менә күрдеңме, кемдер Аллаһ юлында бер изге эш эшли. Ишеттеңме, күрдеңме? Кырына килеп бас та әйт. Брат, мин синең белән. Әйдә нәрсә эшлибез дигән. Иң яхшы дус Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нинди диде? Әгәр дә син Аллаһны зикр итсәң, Аллаһны искә алсаң, синең белән бергә Аллаһны искә алыр ди. Аллаһны онытсаң, килеп исеңә төшерер ди. Шуңа күрә яхшы дус сиңа яхшылыкта ярдәм итәргә тиеш. Күрдеңме, кардәшеңнең яхшы эшләгәнен, кил дә ярдәм ит аңа. Аллаһ бәрәкәт бирер. Һәм бүген без мөселманнарның ниндидер хәерле эшләрдә, заманчарак әйтәм инде, хәерле проектларда бергә булулары, бер-берсенә ярдәм итүләре, каядыр үз җирендә генә утырып, үзенчә генә тырышуы түгел, бергә булып эшләвендә Аллаһның бәрәкәте бар. Моннан 100 ел элек Риза Фахриддин ашынып яза. Бүтін Рәсәйнең мөфтие булган зур галим ашынып яза. Ни өчен ди? Европа берләшә алады. Европа илләрендә ниндидер җәмгыятьләр төзиләр. Безнеңчә әйткәндә фондлар була инде ул. Хәйрия, благотворительный фондлар төзиләр. Бергәләп акчаларын туплап мохтаҗларга ярдәм итәләр. Әнигә без мөселманнар төзи алмыйбыз шуны дип 100 ел элек ашынып язган. Чөнки ул күргән, һәрбер бай ул зәкатын үзе белгән, үзенчә генә бирергә тиеш түгел. Кемдер шушы зәкатларны профессиональ дәрәҗәдә җыера белергә тиеш. Шуларны тиешле урыннарга бүлә белергә тиеш. Шуңа күрә моның турында инде хыялланган 100 ел элек Риза Фахриддин хәзрәтләре Аллаһның рәхмәтендә булсын. Һәм әйткән, беренче мөселманнар берләшергә тиеш шушы аятларны укып, Европа халкы түгел. Әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh, бүген җәмәгать без әллә Риза Фахриддин күп дуа кылган безнең өчен, без бүген берләшә башладык. Бүген без шушы җәмгыятьләрне төзи башладык, фондларны төзи башладык. Әлхәмдүлилләh, Казаныбызда гына Аллаһ юлында ихлас тырышучы ничә җәмгыять, общество, ничә фондларыбыз бар, әлхәмдүлилләh. Алар өчен дуада булыгыз. Һәм кемдер садакасын бирә, Аллаһ юлында тырыша, һәм ул уйлый, нигә кирәк соң ул безгә фонд ди? Мин үзем дә бит беләм ди, кемгә бирәсен, күпме бирәсен ди. Менә җәмәгать безнең арабыздан кемдер ай сайын дип әйтик, Аллаһ юлында 1000 бирә. Әлхәмдүлилләh, кабул булсын. Аллаһ күпме мөмкинлек биргән, ай сайын 1000 бирә. Кабул итсен. Кемдер безнең арабыздан ай сайын 5000 бирә. Кемдер безнең арабыздан ай сайын 10000 бирә. Кемдер безнең арабыздан ай сайын 100,000 бирә. Бар андыйларыбыз, кемдер арабыздан ай сайын 1 миллион бирә. Ләкин карагыз, шушы 1000 бирүче, 5000 бирүче, 100,000, 100,000 бирүче бергә утырып шәйшәләр дә әйтәләр. Егетләр, әйдәгез бергә бирәбез. Әйдәгез бергә уйлыйбыз, җыелабыз да бергә бирә башлыйбыз. Менә шулай иттереп безнең фондлар төзелә. Аны хәзрәтләр дә төземи, күп вакытта мөфтиләр дә түгел, дәүләт тә түгел. Менә шушы һәркем каядыр күпмедер биреп йөргән җегетләр җыелалар да, әйдәгез әле бергәләп бирә башлыйк әле диләр. Һәм бергә бирә башлыйлар. Арадан берсе бухгалтер ул әйтә, әйдә мин санап барам ди, тәртип булсын ди. Шундан соң бу 1000 бирә, 5000, 10000 бирә, бусы 100,000 бирә. Ай ахырында санап карасалар 10 миллион чыга. Ә син үзең 100-ны генә биреп, үзеңне куандырсаң да, әлхәмдүлилләh, ай сайын 100,000 бирү бөтен кеше булдыра алмый аны, бик аз кеше. Куандырсаң да, качан син күрәсең, бергә җыелгач синең 100,000-ң 10 миллионга әйләнә.
менә монда синең күңелең күтәрелә. Син күрәсең, җәмәгатьнең бәрәкәтен күрәсең. Әле ул фондлар бер-берсен кыздырып, бер-берсен яндырып, шунда берсе аның оборотлары, кибетләре синекеннән әзрәк булса да, синнән 5 мәртәбә күбрәк биргәнен күреп, син үртәлеп шуңа. Туктале, ул бирә, ник мин бирмимсең дип, син дә күбрәк биреп, менә шулай торып килеп чыга өммәтнең бәрәкәте, өммәтнең көче, гыйззәте. Күптән түгел Махачкалада булды Хайрия фондларының форумы. Бар шундый Хайрия, мөселман Хайрия фондлары айына 70-80 миллион тараталар. Айына, елга түгел. 700-800 миллион тараталар елына. Менә бу бит каян килеп чыккан? Качандыр шушы 1000, 5000, 10000 бирүчеләр җыелганнар да, чәй эчкәннәрме, ит ашаганнармы Кавказда, белмибез. Ләкин нәтиҗәдә шушы бер килеп чыккан. Шуңа күрә Риза Фахретдин менә шушы бүген без әле күрә генә башлаган бәрәкәт турында 100 ел элек язган, безгә җәмгыятьләр төзергә кирәк. Безгә профессиональ дәрәҗәдә садака җыю һәм тарату белән шөгыльләнергә кирәк дип, ул инде аны ничә еллар элек язган. Һәм әлхәмдүлилләh, әле бер җомгаларда сөйләдем, Казакъстандагы кардәшләр белән күрештек. Җомга сайын садака җыян игълан итәләр, 3-4 квартира алалар мохтаҗларга. Ул бит җомга сайын, елга 4 квартира түгел, мохтаҗларга, тол хатыннарга, ятим балаларга, кемнеңдер йорты янган, кайыр бер авылда мискин нишләргә белми, урамда басып калган. Ә булар фонд оештырганнар, һәр җомга Казакъстанга игълан итәләр. Кем 10 сум, 20 сум бирегез әйдә. Нәтиҗәдә 4 квартира алалар. Отчетын бирә. Менә 4 квартира алдык бу җомгага. Җомга садакасы. Әлхәмдүлилләh. Аллаһның рәхмәте җәмәгать. Аллаһның рәхмәте. Без дә үзебезнең фондлар белән, бер фонд белән генә җыелып, быел 14 йорт төгәллибез. Берәү иде качандыр. Аннан икәү, хәзер 14. Иншалла 50 булырга тиеш ул безнең ел сайын. Иншалла 100 булсын ел сайын. Иншалла җомга сайын 4 булсын, 5 булсын. Аллаһ бирә бәрәкәт. Әгәр дә без берләшсәк, Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк. Хәтта менә бу минбәрдән җомга алдыннан 2-3 мәртәбә әйттем. Яраткан мәчетеңә бер тустаган кофе дип. Ул да бит җәмәгать Юсуфның кесәсен калынайту өчен түгел. Аның белән минем кесәмдә үзгәреш булмый. Ул безне берләштерү өчен. 250 сумнан, әлхәмдүлилләh, беренче атнада 10,200 кергән. Икенче атнада 20,000 кергән. Өченче атнада бераз гына кимегән, 21,000 кергән. Безнең теләгебез 1000 кешене берләштерү иде. Безнең җомга сайын 250,000 кирип, айына 1 миллион җыйсак, без шуны мәчетләргә чыгарыр идек. Башка мәчетләргә без бөтен мәчетләрнең расходларын бетерергә телибез. Башы бар. Өметебезне үзмибез иншалла. Шуңа күрә менә бу дагы ни өчен эшләнә? Әлхәмдүлилләh, безне берләштерү өчен эшләнә. Һәм бүген әлхәмдүлилләh үзебезнең Казаныбызда, мин инде мондагы мәчет, Казандагы мәчет имамы буларак әйтәм, башка шәһәрләр өчен әйтмим. Бүген Казаныбызда шундый җәмәгатебез бар. Шундый егетләребез бар. Әлхәмдүлилләh, без муллаларга бүген шулар белән уртак тел табып, шуларга вакытында аятларын, хадисларын сөйләп, бит кенә сыпырып утырсак та җитә бүген безгә. Җитә җәмәгать, бүген егетләребез бүтән эшне эшләргә әзер. Иң карлы ел булды быел. Минем тормышымда бу 4нче мәчетем. Алтан мәчете. 4нче мәчеттә мин имам. Минем кыш буе башым авырта иде. Кая ул карны чыгарырга, кая ул карны тәргә һәм башкасы. Мин быел карның яуганын да белмәдем. Ни өчен? Чөнки егетләребез килде, берсе крак белән, берсе экскаватор белән, берсе трактор белән, берсе КамАЗ белән бүтән эшне эшләде. Бүген өммәт бүтән эшне эшләргә әзер. Без хәзрәтләргә шуларга дуга гына кылып утыра кирәк. Менә проблема, хәзрәтләр дуга кылырга өйрәнә алмыйлар. Өммәт инде күптән эшләргә өйрәнеп килә. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh, мәйтханәбез дан тапшырдык фондка. Ният фондына тапшырдык. Егетләребез тапты, строительләр, үзебезнең мәчеткә йөрүчеләр килеп әйттеләр, стенаны күтәртәбез, түбәне ябабыз диделәр. Әлхәмдүлилләh. Проектантларыбыз килеп утырды. Без аны белмибез. Без хәзрәтләр бит сыпырабыз. Алар төзиләр. Үзебезнең җәмәгать төзи, әлхәмдүлилләh.
Төзергә насип итсен. 30-40 миллионлык кына түгел, миллиардлык биналар өммәтебез белән. Өммәтебез белән. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның рәхмәте, бердәм өммәт, ул көчле өммәт. Һәм иман ияләре, алар бер бинаның айрым-айрым кирпечләре кебек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бер мөмин икенче мөмин өчен бер бинаның җыелган ташлары, кирпечләре кебек ди. Алар бер-берсен ныгытып торалар ди. Әгәр дә монда кирпеч салсак, кырына салсак, уртасына раствор салсак, өстенә тагын салсак, ул бинага әйләнә. Ул кирпечләр кичкенә, ләкин алар бер-берсен ныгытып тора. Ислам өммәте дә шушы бер бина кебек булырга тиеш диде. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, мөмин мөминнең күзгесе диде. Мөмин мөминнең кардәше диде. Һәм ул аңа кардәшенә халак булырга ирек куймас диде. Әгәр дә кардәшеңә авыр икән, ул аңа бара да кырына, нинди ярдәм кирәк сиңа? Мин сиңа ничек ярдәм итә алам? Синең бу проблемаңны ничек мин җиңеләйтә алам? Пәйгамбәрбез әйтте, мөмин мөминнең кардәше, ул аңа халак булырга ирек куймас ди. Он не даст ему погибнуть ди. Һәм аның артыннан аны саклап торыр ди, ныгытып торыр ди. Һәм имам Манауи әйткән, шушы хадисны аңлатып, син кардәшеңнең күзгесе ди, сиңа карап ул үз хәлен күрә ди. Үз хәлен күрә. Кардәшең синең күзгең ди, аңа карап син үзеңне күрәсең ди. Әгәр кардәшеңдә хәерле нәрсә күрсәң, бу хәерлелек синеке ди. Әгәр дә башкасын күрсәң, анысы да синеке ди. Һәр күргәнең үзеңә кайта ди. Шуңа күрә без өммәт бер-беребезне ул башка, ул чит дип түгел, ул бу без дип яшәргә тиеш. Арабыздан кемгәдер бәла килгән икән, ул безгә килде дип без аны әйтергә тиеш. Үз бәлабыз итеп күрергә тиеш. Әгәр дә арабыздан кайсыдыр галимнеме, имамнеме, хәзрәтнеме, башкасынмы, җитәкченеме, мөселман кардәшебезне яманлый башласалар, без көтеп утырырга тиеш түгел. Бу Чапаев йөзеп чыгам инде батып үләме дип. Без шулай көтәбез бүген. Манзара, берәр кардәшне батыра башласалар, берәр хәзрәтне кайвакыт сүгә башласалар, попкорн алып кино карыйбыз. Ах, бу нишләр микән? Выплывет, не выплывет. Без бердәм булырга тиеш. Без бер-беребезгә дуга кылырга тиеш. Бер-беребезне яратып яшәргә тиеш. Менә шул вакытта Аллаһның аятын тормышка ашырырбыз, шул вакытта Аллаһның рәхмәтендә булырбыз. Раббым Аллаһ безне ярдәменнән ташламасын. Киләчәктә тагы да хәерле изге эшләрдә берләштерсен һәм бүгенге берләшүләребез безнең ул башы гына булып, Раббым Аллаһ шушы җиребезгә, шушы ватаныбызга, шушы өммәтебезгә, милләтебезгә, халкыбызга хезмәт итәргә насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.